Әллә инде миңә лә өйләнеп, гаилә башлыгы булып, балалар үстерә башларга микән? Якты уйнияттар инде, Фәрхәт. Әйдә тәвәккәллерәк бул. Быел һич шикһез кәләш алып калырга кирәк. Китегез әле. Һезгә нинди насарлык эшләгән? Ришат Дихин атлы егеттән үрнәк ал. Ул быел яңа үрзәр. Зөлфәт, әйдә үҙен тыңлайык. Шуның өсөн 2009 ел бары тик уңышлы ел гына булды. Әйтәләр бит, хәер һөтле була тиләр, һәм ошол һөттең мылыктары миңә лә ялгандыр дип уйлыйм инде. Ел январь айынан уңышлы башланды дип әйтергә кирәк. Бу инде башка дәүләт университетының һуңгы курсында укып йөргәндә мин ел студенты булдым. Һәм шуннан бирле минем менә шулай уңышлыклар башланып китте дип әйтергә кирәк. Алактан инде никах, дәүләт имтиханнары һәм инде ягелеккә килеп инде үземнең яраткан кадын Гөлназмен үзе белән араларда законлаштырып, матур итеп туй үткәргәндек. Һәм инде шул көннең алдыннан инде әлбәттә мин кызыл диплом алдым. Һәм инде 3нче көндә әлбәттә үземнең туган көнемдә 22 яшымда үткәрдем. 2009 ел миңа той сәратта әлбәттә буны ошо Язучылар союзы идарәһендә Равил Тохватович кулга астында инде урынбасар булып эшләү әлбәттә итә калыр дип уйлыйм. Өченчегендә әлбәттә диплом алган яшь белгескә bunday урында Бана тәкъдим итү әлбәттә был зур безнең өчен ярдәм бит инде. Шуңа киләсәктә лә матур уңайтып эшләр дип уйлыйм. Дин алганда әлбәттә 2009 ел буна хәер елы безнең өчен бик танык шул мул булды. Һәм инде киләсәктә лә якты өметләр баглайбыз. Эшең белән мавылып китеп, гаиләңдә онытмайсыңмы? Эш белән мавылып китеп булмый бит инде. Гаиләң һинең өчен той сәратта булырга тиеш. Чөнки инде бөтен гаиләнең эшен әйтергә кирәк. Һинең ниндәй тормыш иптәше, ирлә шундай була тиҙәр бит инде. Шуңа аңа тигән тормыш иптәшен сораткан вакытта ул һиңа карата һәр вакытта ягымлы, яхшы, игътибарлы караһа әлбәттә, шул вакытта инде ирнең дә үҫеше бар тиҙәр. Инде бу яктан мин бик танык бәхетлемен, чөнки инде Гөлназ үҙе психолог, шуңа инде кешенең бөтә психология һәм аңлап тора, эштән шатланып кайтканда ла, кайгырып кайтканда ла ярдәм кылырга тырыша. Яшьләр елы үтеп барган вакытта үзебезнең яшьләребезгә киләсе елларда ла һәр вакыттагыса шулай яшь, сая, матур, дәртле, дарманлы булып, киләсәктә лә яңа үзләргә уңышларга үрләүне теләп калабыз. Теләкләрдән теләйбез, иң изге һәм шатлыктардан теләйбез. Аллаһым бәхет, шатлык һәм тазалык менән килә торган яңа елыбыз дибез. Ришат Дихинның матур һүҙҙәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Яңа елда яңа үрнәр, яңа үҫештәр. Яңа матур кейемдәр. Ләйсән, без бит эфирда сценарий буйынса һөйлә. Ғәфү итегеҙ. Ришаттың матур ҡотлау һүҙҙәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ. Яңа елда яңа үрнәр, яңа үҫештәр. Юлбарыҫ йылы беҙгә бары тик уңыштар ғына алып килһен. Достар, без һеҙҙең менән хушлашмайбыҙ. 2010 елда Тайтулаҡ тапшырыуында Осрашҡанға тиклем, дуҫтар. Яңы йыл менән!